Розалия Зарипованың гаиләсе бизнес өлкәсендә 20 елга якын. Менә безгә бу субсидияләр бирү хөкүмәт тарафыннан бик әйбәт инде, бик зур рәхмәт. Дәүләттән ярдәм төп эшчәнлек төренең кодына бәйләде эшмәкәрләр. Первая реальная инициатива это была... Беренче зур ярдәм кеше бизнеска субсидия бирү булды. Ул кире кайтарылмый торган апрель-май айлары өчен 12130 сум күләмендә акча. Күпләр субсидия алучылар исемлегенә эләгә алмаска мөмкин, чөнки аларның төп эшчәнлек төренең коды нык зыян күрүчеләр тармагына туры килми. Хәзер ведомствоның матбугат хезмәте хәбәр иткәнчә, Татарстан Республикасы Икътисад министрлыгы төп эшчәнлек төренең кодын 1 июльгә кадәр төгәл билгеләү тәкъдиме белән чыккан. Эшкуарларга бина дәүләтнеке яисә муниципалитетныкы булганда аренда хакын кичектереп тору, ташламалы микрозаймнар, субсидияләр бирү программасы, процентсыз кредитлар алу, хезмәт хакын түләү өчен грантлар һәм башка ярдәмнәр каралган. Грантов на оплату. Грантлар эшмәкәрләргә 90%-тан да аз булмаган үз эшчеләренең хезмәт урынын саклап калу, аларга хезмәт хакларын түләү өчен бирелә. Бүгенге көнгә безнең исемлек буенча 52 юридик зат һәм 400-дән артык шәхси эшмәкәр мондый ярдәмгә өмет итә ала. Шулай ук хезмәт хакларын саклап калу өчен процентсыз кредитлар, бүгенге көнгә 2нче квартал өчен салымнардан азат итү кебек ярдәмнәр каралган. Из озвученных мер поддержки. Районның икътисад бүлегенә алынган мәгълүматларга караганда 400-дән артык эшмәкәр салым инспекциясенә электрон рәвештә гариза җибәргән. Ярдәмнәр турында күбрәк мәгълүмат алу өчен салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәк.